Танкист күні Совет шырымнан ук башлангыч ала. Икенче бөтен дөнья сугышында вермахтны җиңүдә әлеге подразделениянең роле зур була. Шуны истә тотып 1946 елда танкистлар көне билгеләнә. Танкистлар көнен сентябрьдә билгеләп үтү турында карарны СССР Югары Советы Президиумы чыгара. Быел инде безнең 75-нче ел отмечается ителә празднование танковых войск дип атала. Кичәгәрәк министр обороны чыгарган шушы приказна. Шул танковый войска нәрсәдән аерылып тора безнең? Һәр войсканың үзенең ни бар, һөнәре бар. Безнең инде защита һәм нападение. Мен Германияда булдым, Дрезден шәһәрендә укыдым. Галли дигән шәһәрдә сурет битердем. Нормально. Отлично. Менә мәсәлән 50 малай киттек бидайм. 25 малай укыдык бергә. Танкистның берендә авырлаганда күрдем, үчеп кенә авырлак инде. Быел танк гаскәрләрендә хезмәт иткән райондашларыбыз беренче тапкыр җыелды. Алар санаулы гына, әмма мөһим вазифа башкаралар. Ничә ел инде менә ВДВ, пограничниклар бәйрәме һәр вакыт үтә. Менә безнең дә бәйрәмне үткәрергә уйланабыз. Бик зур рәхмәт. Әле Шалдыда яшәп, менә 20 ел үтте инде минем хезмәт иткәнгә. 98-дән 2000 елны хезмәт иттем. Яни бик матур, молодцы. Здоровый малайлар калалар, имәрме куркалар. Нәрсәдән куркалар? Кем сакларга тиешсе? Менә хатын кыда инде бала табара дисем, ират туган саклар дисем. Нәрсә куркалап торыйм мин? Менә хәл китәрим мин ул менә. Егетләр хәрби хезмәт вакытларын искә төшерделәр, истәлекләре белән уртаклаштылар. Чара ахырында сугышчан һәм хезмәттән мемориал комплексында чәчәкләр салдылар. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.